Габдулла Тукай белән Яшел Үзән районының Бәшшик авылында нинди бәйләнеш бар? Ни өчен әлеге авыл Тукай белән бәйле туристлык маршрутына кергә тиеш? Әлеге сорауларга җавап алдагы язмада. Габдулла Тукайның әнисенең сеңлесе Биби Саҗидә Әтнә районының Каенсар авылыннан китеп, Яшел Үзән районындагы Бәшшик авылында яшәгән. Аның кызы Өммехания башлангыч сыйныфта мәктәптә укыткан. Бу авылда сугыш башлангач ук 41 елда килгән Биби Саҗидә апа кызы, укытучы кызы Өммехания апа белән шуңа без Тукайның безнең өчен дә бик зур урын алып тора ул өчен. Искә алу чарасы Саҗидә апа һәм аның кызы Өммеханияның каберләре янында рухларына атап дуга кылудан башланды. Чын күңелдән мин инде Габдулла Тукайның Коръән Кәримгә багышлап язылган, аны телгә алып иҗат иткән китап дигән шигыренең асылын аңладым. Казан кунаклары җирле мәдәният бүлеге хезмәткәрләре һәм мәктәп укучылары катнашында узган Туган тел бәйрәмендә Тукай шигырьләреннән тыш Шүрәле әкияте дә җанланды. Бу егет абзаң булыр бу, бик белеп тор синенен. Бөек Тукай рухы сакланган авылны киләчәктә Тукай эзләре буенча төзелгән туристик маршрутка да кертерләр әле дигән өмет бар. Мөршидә Җихан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.